Хайырлы ирте, елнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары эфирда Чулпан Әмери. Татарстан Республикасы президенты 2023 елга Дәүләт Советына юллама белән чыкты. Юллама республика тормышының мөһим юнәлешләрен чагылдыра. Президент дөньядагы хәзерге катлаулы хәлгә ачыклык кертте, гаилә, балалар, ватанпәрвәрлек, ата-бабалар мирасын саклау төшенчәләренең әһәмиятен билгеләп үтте. Теманы Алия Галиуллина дәвам итә. Чыгышымны Татарстанның халык шагыйре Мөдәррис Әгъләмов ярты гасыр элек язган сүзләрдән башлыйсым килә. Бер канатың була туган телең, бер канатың була туган җир. Кышка гына түгел, кешегә дә канат кирәк була торгандыр. Сен чыннан да илем әкияттәге чабып барган атка шаган, шушы ике канат бар чагында киләчәккә илем ышанам. Рухи хазинәләрнең тулайын бер системасын булдыру, тәрбия эшен камилләштерү, ил күләм иҗтимагый институтларны үстерү буенча киләчәктә җитди бурычлар тора. Президентның кагылмаган мәсьәләсе калмады безнең иҗтимагый тормышыбызда. Ләкин чыгышын Мөдәррис Әгъләмов шигырь белән башлап җибәрү, әлбәттә, мине шагыйрь һәм язучы буларак, әлбәттә, минем күңелемә сарымай булып ятты, борынгылар әйткәнчә. Милли мәдәнияткә һәм гореф-гадәтләргә, традицияләргә багышланган ел дип игълан итү, әлбәттә, безнең искә зур бурычлар итә. Монда әлбәттә татар мәдәнияте һәм татар традицияләре турында гына сүз бармый. Безнең Татарстан яшәгән барлык халыкларның мәдәнияте һәм традицияләрен саклау турында сүз бара. Халыкка һәм иҗтимагый оешмаларга, һәр гражданнарга мөрәҗәгать булып яңгырады. Чөнки бүгенге көндә ул ачыктан-ачык әйтте, безнең менә бүгенге замананың җиңел булмаганын, шуның өчен шушындай вакытта безгә барыбызда да бердәм булырга кирәк, бер-беребезне ишетергә кирәк, хөкүмәт мул, халыкмы. Шуның өчен кулга-кул тотынышып, бергә эшләргә кала булган бурычларны үтәп барысында. Агросәнәгать комплексы республика икътисадының иң әһәмиятле тармакларының берсе булып тора. Татарстан азык-төлек продуктларының төп төрләре белән тулысынча тәэмин ителгән. Ул кайбер чит төбәкләргә дә шактый күләмдә азык-төлек чыгара ала. Личный подсобный хозяйстволар буенча да безнең общий алсаң хайван башы республикада, безнең Россиядә иң зур 928 мең баш. Аның буенча да президент бүген әйтеп узды. Личный подсобный хозяйство, крестьянский фермер хозяйстволарга да ел сайын безгә бу елда 2 миллиардтан артык сум бирелде. Шул эшне киләчәктә дә барачакбыз. Президентның бүгенге чыгышында бик күп безнең өчен мөһим мәсьәләләр әйтеп үтелде. Милләтләрне берләштерү, оештыру, төрле чаралар эшләү. Булар барысы да кабаттан актуаль булачак. Ул һәр вакыт актуаль, ләкин тагын да ныграк менә аларга басым ясалачак дигән сүз. Тагын бер өстенлекле юнәлеш мәгариф системасын үстерү. 2023 ел Россия Федерациясендә укытучы һәм остаз елы дип игълан ителде. Бу ел инде безнең мәгариф өлкәсендә дә гомумән районнар, шәһәрләр, республика күләмендә бик зур кызыклы матур чаралар уздырылачак һәм миңа калса менә шушы ел ул менә ниндидер бер илһам дип әйтим, кызыклы ниндидер яңа идеялар, проектлар үстәячәк дип уйлыйм. Шуннан да җәмгыятьнең тынычлыгы, халыкларның бер-берсе белән аңлашып яшәве, ул һәрвакыт дәүләт һәм иҗтимагый оешмалар арасында диалог булуында. Без бу диалогны бар дип саныйбыз. Чөнки президент үзенең чыгышында Татарстан халыклары ассамблеясы эшчәнлегенә, Татарстанның халыклар дуслыгы йорты эшчәнлегенә югары бәя бирде. Димәк, без дөрес юнәлеш тотабыз һәм милли хәрәкәт вәкилләре, дәүләт органнары бу юнәлештә эшне дәвам итәчәк. Республика программалары халыкның ихтыяҗларын исәпкә алып төзелергә тиеш. Бу кешеләрнең тормыш сыйфатын алга таба яхшыртырга мөмкинлек бирә. Бу фикерләр экономика буенча, бу фикерләр гаилә буенча, бу фикерләр балалар укыту буенча һәм мин әйтәсе килә, менә бу фикерләр без алга барырга тиеш. Без экономиканы күтәрергә тиеш һәм кешенең сәламәтлеге, кешенең культура буенча менә бу бүтән сорауларны кеше әйтә торган сораулар безгә без менә шушы сораулар буенча барырга тиеш. Россия халыклары мәдәни мирасы елының дәвамы буларак 2023 ел республикада милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Алия Галиуллина, Ире Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.
Башка хәбәрләргә күчәбез. Татарстан делегациясе Пенза өлкәсенең Урта Әләзән авылы мәктәбендә 2 көнлек эш сәфәре белән булып кайтты. Татар теле һәм әдәбияты укытучылары, республика югары уку йортлары вәкилләре Пензадагы хезмәттәшләре белән тәҗрибә уртаклашты. Урта Әләзән авылының 2нче мәктәбендә татарстанлыларны әнә шулай татар җырлары, милли киемнәр белән каршы алдылар. Биредә бөтен Пенза өлкәсеннән укытучылар җыелды. Алар елдан-ел үзләренең халык традицияларын хөрмәтләп, аларны укучыларга тапшыралар. Татар мәгарифе көннәре кысаларында җирле укытучылар ачык дәресләр үткәрде. Шундый дәресләрнең берсендә балалар яраткан әләзәннәре турында шигырьләр сөйләделәр. Өлкәбездә 4 әләзән, русча диләр, Ялузан. Кунаклар мәктәп китапханәсен һәм андагы әдәбият китапларының күплегенә һәм байлыгына игътибар итте. Татарстан мәгариф һәм фән министры урынбасары Минзалия Закирова китапханә базасында кино карарга тәкъдим итте. Шулай ук ул балаларның татар телендә, рус телендә камил белүләрен билгеләп үтте. Сегодня 19 школ получили комплект учебников. Бүген 19 мәктәп дәреслекләр һәм матур әдәбият белән тулыланды. Без Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы һәм Пенза өлкәсе мәгариф министрлыгы арасында имзаланган килешүләр кысаларында ел сайын дәреслекләр һәм әдәбият китаплар белән тәэмин итәбез. Укучыларның туган мәдәниятләрен саклау белән кызыксынуы, әлбәттә, укытучыларның хезмәте. Алар даими рәвештә Татарстан Республикасының һәм Пенза өлкәсенең региональ үсеш институтында даими рәвештә белемнәрен күтәреп торалар. Биредә 3 меңнән артык укучы татар халкының гадәтләрен һәм туган телләрен өйрәнә. Югары белемле 21 укытучы туган тел дәресен укыта. Алар татар телен укыту методлары буенча укытучылар белән мастер-класслар үткәрә. Телне саклап калу минем уйлавымча һәр милләт өчен бик вакытлы һәм әһәмиятле. Укытучының төп бурычы балаларга үз халкы тарихына мәхәббәт тәрбияләү, аларның үзләренә бу тарихның бер өлеше булырга ярдәм итү. Чулпан Әмири, Елизавета Борисова, Анатолий Вольников, Татарстан яңалыклары, Пенза өлкәсе. 16-17 ноябрь көннәрендә Россиядә беренче тапкыр татар милли ашсу остасы Юнус Әхмәтҗанов исемендәге халыкара ашсу турниры үткәрелә. Быелгы цифрлаштыру елы уңаеннан гаризалар беренче мәртәбә онлайн форматта кабул ителә. Әлегә 300 гариза кабул ителгән. Алар арасында студентлар да, һөнәри белеме булмаган өлкән яшьтәге ашсу осталары да бар. Матбугат очрашуында катнашкан Татарстанның рестораторлар һәм ательерлар ассоциациясе рәисе Зөфәр Гаязов аеруча авылда яшәүче ашсу осталарын катнашырга чакырды. Бәйге берничә этапта уза. Катнашырга теләүчеләрнең күбесе әзер ризыкларын видеога төшереп, аның рецептын жюрига җибәргәннәр. Ярым финалга 32 ашсу остасы сайлап алына, беренче урын алучы иң мәшһүр ашсу устаның һөнәри студиясында бушлай уку сертификаты белән бүләкләнә. Ашсу бүлмәсенә кергәндә, менә монда безнең милләттәшләребез утыра, татарларыбыз утыра. Безнең бит тәртип кергән. Ал япкычын хатын-кызда, ир кешедә ябырга тиеш. Яулыгын бәйләргә тиеш. Һәм анда бернинди шәчтә күренеп торга тиеш ул. Бу безнең милләт халкының, мусулман халкына менә каралган бу тәртип. Бу бәйгедә алар да искә алынырга тиеш дип уйлыйм инде мин. Бүген илебезнең дәүләти дини сәясәтендә мусульман дөньясы мәсьәләләрендә һәм аның ихтыяҗларына игътибар арту күзәтелә. Нәкъ шул вазгыятьтәге кыскача яңалыклар белән Мөршидә Җиһан таныштырыр. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Бөгелмә шәһәрендә Милли моң Россия күләм мөнәҗәтләр фестивале узды. Ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышлап үткәрелде. Бәйге ел сайын Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте, Бөгелмә мөхтәсибәте, Бөгелмә шәһәренең татар мәдәнияте үзәге ярдәмендә оештырыла. Өметләр зур, чөнки үзебезгә dini, әлбәттә милли үзебезнең алтын мирасны саклап калу тиешле булып тора, бу безнең өстебездә бурыч булып тора. Һәм әлбәттә яшь үсмәкәр буыннарыбызга үрнәк калдыру тиешле. Мөнәҗәтләр башкару фестивале халык арасында татар-мөселман традицияләрен барлау, татар телен һәм милли мәдәни мирасны саклау, үстерү, Россиянең төрле төбәкләрендә яшәүчеләр арасында дуслык җипләрен ныгыту максатыннан үткәрелә. Татар информ мәгълүмат агентлыгында Мөхәммәдия мәдрәсәсе директорының беренче урынбасары, социология фәннәре кандидаты, гаилә мәчете имам-хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллинның рус телендә «Уроки семьи» китабы басылып чыгу уңаеннан матбугат конференциясе узды. Журналист
Журналистлар белән очрашу барышында китап авторы аның барлыкка килү идеясе һәм нинди концепция нигезендә төзелүе төп эштәлеге турында сөйләп үтте. Шушы гаиләне кору, шуны ирне, хатынны сайлау, теге никахка хәтле һәм никахтан соң торуларын, бөтенесен искә бала табу, балаларга тәрбия бирү. Ширмешән һәм Әлки мөхтәсибәтләрендә яңа мәчетләр ачу тантаналары булып үтте. Ширмешән районы Урманасты Үтәмеш авылында моңа кадәр хезмәт иткән мәчет бинасы яраксыз хәлгә килгәч, халыкның һәм иганәчләрнең тырышлыгы белән яңа мәчет бинасы төзелде. Шулай ук Әлки районы Яңа Әнҗирә авылында да иман йорты ачылды. Моңа кадәр анда мәчет булмаган Яңа Әнҗирә мөселманнары җомга намазларына күрше-тирә авылларга йөрергә мәҗбүр булган. Хәзерге вакытта Яңа Әнҗирә авылында Шәһид мәчете ачылганнан соң Әлки мөхтәсибәтендә мәчетләр саны 31-гә җитте. Берничә минуттан Казанның Үзәк сәүдә кибетендә гыйбадәт бүлмәсе ачыла. Ул кибетнең аскы катында урнашкан, бу Татарстанда 10-нчы намаз бүлмәсе. 2020 елда сәүдә үзәкләрендә гыйбадәт бүлмәләрен ачу буенча Россия мөселман эшкуарлары ассоциациясе инициативасын Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов хуплады. Гыйбадәт бүлмәсен ачу тантанасында Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин, Татарстан президенты ярдәмчесе Фәрит Габделганиев һәм Россия мөселман эшкуарлары ассоциациясе президенты Айдар Шаһимәрдәнов катнашырга ниятли. Сезгә җиткерәсе яңалыкларым шушылар иде. Киләсе ял көннәрегез файдалы үтсен дип бүгенгә саубуллашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Көтелгән вакыйга. Илһам Шакиров исемендәге Татар моңы 11-нче халыкара яшь башкаручылар телевизион конкурсының җиңүчеләре тамашачы каршында имтихан тотты. Пандемия һәм башка чикләүләр аркасында бәйгенең йомгаклау концерты кичектерелеп килде. Исегезгә төшерәбез, Татар моңы халыкара яшь башкаручылар телевизион конкурсы 2008 елдан башлап үткәрелә. 2021 елдан башлап бәйгене 3 елга бер тапкыр үткәрү тәкъдим ителде. Академик вокал, инструменталь башкару, эстрада җыры кебек номинацияләрдә беренче урын яулаучылар бу кичәдә сәхнә тутты. Халык җыры номинациясе җиңүчесе Айнур Исламов хәзерге вакытта ватаныбызны саклый. Ул үзе җырын видео язма аша тәкъдим итте. Җиңүчеләр алар инде әлбәттә талантлы, алар инде булган артистлар, инде әзер артистлар, шуңа күрә алар үзләренең сәхнәдә ничек тутарга, ничек җырларга беләләр, аларны инде укытып өйрәтеп торасы юк, алар инде профессионаллар. Егетләр өчен, кызлар өчен бик шатмын. Матур конкурс һәм тыйнак, әдәпле, тәрбияви чара бу. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Рекламадан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.